Шигъри мизгел. Бүген без сезнең игътибарга шагыйрь Гарифҗан Мөхәммәтшин шигырьләреннән төзелгән Бәхетемне туган якта таптым дигән радиокомпозиция тәкъдим итәбез. Әсәрләр авторның үз укуында яңгырый. Үкси-үкси елый апрель кары, тамчы булып тама түбәдән. Төш җиткәндә апрель кояшында эреп бетә хәтта күләгәң. Тамчыларны җыеп агымына гөрли башлый язгы гөрләвек. Гөрләвекләр җырлап кушыла да, пәйда була якты күлләвек. Күлләвеккә төшеп чыркылдашып су коена чыпчык кызлары. Чыпчыкларга кушылып көлә-көлә эреп китә апрель бозлары. Һәр тарафта якты яз кояшы, һәр тарафта якты яз гаме. Кояш кебек гел көләсе килә, елмаясы килә. Яз гаме. Җырлый-җырлый урак үрәнкәй, Көлтә бәйли, куя сослымга. Карап торсаң, һәрбер хәрәкәте Гади түгел аның, тылсым ла. Иген кыры аның каршысына Үзе килә кебек иелеп. Әнкәй кулы тигән һәр урында Көлтә-көлтә кала игелек. Мин бәхетне туган җирдән таптым. Уеныннан ургып, чишмә булып актым. Инеш булып еракларга киттем. Яңгыр булып кабат шунда кайттым. Гел вакытында гына ява алмадым. Я иртәрәк яудым, я соңардым. Тик барыбер шушы изге җирне, туган җирне генә сугардым. Гомер буе шулай булды. Таптым дигәнне югалттым, кыйныйм дигәнне юаттым. Гомер буе шулай булды. Очам дидем, җиргә бактым. Китәм дидем, кире кайттым. Гомер буе шулай булды. Гамьлеләргә якын булдым, гамьсезләргә салкын булдым. Гомер буе шулай булды. Кирәгемне эзләдемме? Ятып үбәм эзләреңне. Гомер буе шулай булыр, барыр юлым күп калмаган. Йөрәк арыган, җан талмаган, күңелем тулы якты хисләр, түгелмәгән, чайпалмаган, таушалмаган, тапталмаган. Хыяллар шикелле туп-туры булмыйдыр гомернең юллары. Үтмәдек туп-туры юллардан, без дә бит замана уллары. Без дә бит замана уллары, адаштык, алдадык, алдандык. Тик иңгә чор салган бурычны башкалар иңенә салмадык. Гомерне өләштек әҗәткә, Бурычка берни дә алмадык. Язлар булып кердең күңелемә, гомерлек яз булып кал инде. Бер хәсрәтсез йөргән күңелемне татлы сагышларга сал инде. Табигатьтән китсә китсен язлар, тик син китмә минем күңелемнән. Гөлбакча ит минем күңелемне, сулмас чәчәкләргә күмелгән. Күзләремә минем серле карап, гомерлек яз булмый димә син. Тик күңелләр генә сүрелмәсен, әрсез күзләр генә тимәсен. Сагыш моңсыз йөргән күңелемне Татлы сагышларга сал инде. Язлар булып кердең күңелемә, гомерлек яз булып кал инде. Күбәләк тә түгел түгелен, тик гел утка тарта күңелем. Уйламый да янып үләсен. Каһкаһәләп кемдер көләсен. Уттан яралгандыр күрәсең. Яшеренми кемдер артына, омтыла ул һаман яктыга. Арынырга теләп карадан, яңа туган кебек анадан, яши башлау өчен яңадан. Аклык җитми бүген җаннарга, изге хисләр белән янарга. Уңнан сулдан ачы зар алып, түбән ваклыкларга уралып, дөнья бара тоташ каралып. Күбәләк тә түгел түгелен, утка тарта һаман күңелем. Таратыйм дип дөнья карасын, килә бер шәм булып янасым, якты булып җирдә каласым. Өзгәләнәм, үзгәләнәм, әнкәй танымас булып. Күңелем әле таң кояшы, әле караңгы болыт. Битәрләнәм, бетәрләнәм, хисләрем сыймый җанга. Хыялның ак җилкәннәрен киерер давыл кайда? Канатланам, кабатланам, ел да килгән язлар күк. Җан җылытыр назлар җитми, тән җылытыр назлар күп. Моңсуланам, мең соңарам бәхеткәем янына. Мин бер дулкын хәлсезләнгән, җитә алмый ярына. Кайнарланам, каударланам, Мең үлеп, мең тереләм. Кайда соң син? Кайда соң син? Бир кулыңны, үреләм. Диңгез, диңгез, нәрсә булды сиңа? Нигә әле болай ярсыдың? Бәргәләнә ярсу дулкыннарың, чиксез киңлекләрне тарсынып. Ни әйтергә телисең син миңа, нәрсә борчый синең җаныңны? Кичә генә тып-тын уйчан идең, мин көтмәдем мондый чалымны. Мин бит сине аңлый алмам, диңгез. Кыйный-кыйный ташлы ярыңны өзгәләнеп күпме сөйләсәң дә, күңелеңдәге сагышларыңны. Мин еракта үстем диңгезләрдән, диңгез телен шуңа аңламыйм. Таш бәгырьле кеше икән димә, чын күңелдән әйтәм, алдамыйм. Ә югыйсә бер сөйләшер идек, бер белешер идек хәлләрне. Минем дә бит күңелем тулы сагыш, иксез-чиксез диңгез кадәрле. Минем дә бит күңел ярларымны дулкын-дулкын кыйный сагышлар. Әле дә түзәм, ничек кенә, белмим. Мин үземә үзем табышмак. Диңгез, диңгез, нәрсә булды сиңа? Нигә әле болай ярсыдың? Бәргәләнә ярсу дулкыннарың чиксез киңлекләрне тарсынып. Нигә болай шашып елыйсың син? Җаныңда бар нинди сагышың? Ни әйтергә миңа телисең син? Нигә әрнүле болай тавышың? Уйлый идем, диңгез булсам дип, диңгез төпсез, чиксез ярлары. Баксаң, ул да төпсез түгел икән, баксаң, ул да үксез күңел икән. Сагышларга ул да түзми икән, бәргәләнеп сердәш эзли икән, бер юатыйм диеп җаннарын. Диңгез, диңгез. Гомер буе җаным иркәләде авыл кичләренең моңсулыгы. Әллә инде шушы моңсулыктан авылыма җанның ымсынуы. Авыл таңнарының тантанасы мәгънә бирде күңел гамьнәремә. Әллә шуңа гомерем буе җаным Гашыйк минем авыл таңнарына. Нигә җаным гел сыймады икән таш диварлы шәһәр урамына? Былбыл булып күкләренә кунды авыл төшкән чакта урагына. Искә алып ерак балачагын әле үткән кебек кичә генә. Тәгәрәде кайтып сабый кебек болыннарның чыклы печәненә. Гел ашкынды җаныма улыма, ярсып кайткан сандугачлар кебек. Әллә улым тәүге сулыш булып, ялаган бәгыремә кереп. Авыл кешесенең күзләрендә мөлдерәмә тулы моңсулыгы. Әйтерсең лә җырлы чишмә алар, савыктыргыч сихәт биргән сулар. Әткәй карашы. Җәйрәп ята алда тормыш юлы, озын-озак әле барасы. Гомер буе озата бара мине әткәемнең җылы карашы. Бар әле бар, без кичәсе үрләр, юлсыз җирдә юллар саласы. Авыр чакта дәрман бирә миңа әткәемнең якты карашы. Сикәлтәле чорга туры килде гомер, җанда күпме тормыш ярасы. Яраларга сихәт дәва булды әткәемнең назлы карашы. Тормыш мәңге шулай дәвам итәр, аңа шулай тынмый агасы. Улларыма мирас итеп бирәм әткәемнең җылы карашын. Үзем җирдә, күңелем күктә минем. Тәңрем җиргә шулай яраткан. Туганда ук керсез күзләремне зәңгәр күкләренә караткан. Әллә шуңа гомер-гомерләп тә сабыйлыгын җуймый күңелем. Гел елмайдым, дөнья елмайсын дип. Килгәндә дә үксеп елыйсым. Үзем җирдә, күңелем күктә минем. Язмышыма шулай язылган. Бәхет бит ул бик зур була алмый. Мәхрүм калдырмасын азыннан. Бу язлар да узып бара инде. Теләгем шул минем бу яздан. Чәчәк атсын илем кырларында, үзем сызган хәт бер буразнам. Шәфәкъләрнең алсулыгы артты. Дуслар юлда учак кабызган. Ерак юлга чыккан дусларымнан аерма дип сорыйм бу яздан. Җыр яңгырый күңел җирсендереп, заман үзе җыр ул без язган. Җыр булып кал безнең күңелләрдә. Үтенечем шушы бу яздан. Бу язлар да узып бара инде. Җәйләр килер җиргә бераздан. Гомеремнең соңгы язы булма. Үтенечем шушы бу яздан. Барсам, кайтсам басуларга, һаман шушы каеннар йөгереп чыга да каршыма, күкрәгемә сарыла. Әткәй утырткан каеннар, һәркайсы һәйкәл кебек, җил искәндә әкрен генә улым дип әйткән кебек. Әткәй утырткан каенлык, әткәй утырткан урман, каеннарның аклыгы да әткәйдән иңгән нурдан. Барсам, кайтсам басуларга, юлым үтә шушыннан. Ак каеннар әткәй кебек дога укый пышылдап. Моңлы өянкеләр кебек уйларга торган чагым, уйларым кар урманында адашып калган чагым. Көзге сары каеннар күк сагышка торган чагым. Күңелемне битәрләгән хисләрдән арыган чагым. Йөрәгемне парә-парә кискәләп ярган чагым. Мең алдаган яшьлегемнән китеп үк барган чагым. Син каласың яшьлегемдә, хуш, тәүге сөйгән ярым. дөньяда миңа кадәрле дә хәят булган, галәм әйләнгән, гөлләр үскән, кемдер кемне сөйгән, язмыш язмышларга бәйләнгән. Шушы җирдә гамен тапкан кеше, җирдә яшәү тормаса да тоташ бәйрәмнән. Мин дә йөрдем сезнең арагызда, нидер таптым, нидер югалттым. Мәңгелеккә килдем дөньяга дип, үз-үземне гел дә юаттым. Нидер төзегән булдым бик тырышып, сөйгән булдым шунда үземчә. Уйламадым юкса, дөньяда мин бер очраклы гына узгынчы. Бу дөньяда мин бит булмаганмын, килер бер көн, кабат булмам да. Былбыл кебек кереп югалырмын таң алдыннан ап-ак томанга. Ак томанда битен юа-юа моңсу гына яңа таң атыр, кояш чыгар аннан, ә томанны таң җилләре куып таратыр. Мин ул чакта инде бик еракта, мәңгелектә очып йөрермен. Сез күрмәссез мине, ишетмәссез, тик мин генә сезне күрермен. Кемдер елар мине тапмаганга һәм эзләнер кая китте дип. Кемдер гайбәт сөйләр, күп буталды, китсен әйдә вакыт җитте дип. Мин вакытлы гына килгән идем. Калам диеп түгел мәңгегә. Вакытында килеп, вакытында китәм. Рәхмәт әйтеп, бөек Тәңремә. Шулай килеп, шулай киткән күпләр, нидер көткән, нидер калдырган. Мәңгелеккә килдем җиргә дип, затлы ташпулатлар салдырган, үзе киткән. Затлы сарайларын еллар тузан иткән, җимергән, җимерек хәрабәләр арасында нидер эзләп, сукбай җил йөргән. Патшалар да киткән, җәлладлар да, сакыйларсыз калган табыннар, шагыйрьләр дә киткән, җырлый-җырлый, тик җырлары калган. Йолдыз булып күктә кабынган. Бу дөньяда мин бит булмаганмын, килер бер көн кабат булмам да. Мине эзләп таң җилләре генә шыңшып елап йөрер урамда. Ак каеннар бераз моңсуланыр, озаграк кибәр таң чыгы. Аннан бары да тынычланып калыр, ыгы-зыгылардан талчыгып. Җирдә бераз моңсу булып калыр, берәү генә яшерен яшь кояр. Юксынуын яшереп йөрәгенә, салкын мендәренә баш куяр. Мин килгәнмен җиргә болай гына, адаштырган кемдер китереп, ваклыкларга кереп батырган да, ташлап киткән гаҗиз иттереп. Әллә нинди изем калмый җирдә, бакчам кала гөлләр утырткан, балаларым, оныкларым кала, шәкертләрем кала укыткан. Максатларым кала ирешмәгән, хыялларым эшкә ашмаган. Мин ышанам, аларны да бер көн дәвам итәр бүтән башкалар. Нидер кылдым кешеләргә тагын, нәрсәгәдер дәрман җитмәде. Кайсынадыр үзем гаеплемен, кайсыларын заман чикләде. Заманасы сикәлтәле булды, уттан алып салды суларга. Буш хыяллар мавыктырды безне. Ярты гомер китте шуңарга. Шулай килеп, шулай киткән күпләр, чынга ашыра алмый хыялын. Һәрбер инеш Идел булам дип, язлар саен ашый үз ярын. Ә шулай да максат, хыял барда, бу дөньяда яшәү мәгънәле. Яшәүләрдә мәгънә булган чакта йөрәк дәртле, күңел кәгъбәле. Безнең заман булды каршылыклы, ак чорлары булды, карасы. Шуңа күрә безнең чордашларның һәрберсендә йөрәк ярасы. Безнең гомер үтте гел көрәштә, аерыйк дип акны карадан. Күпләребез китте бик вакытсыз, шул көрәштә алган ярадан. Ул чорларны күздән кичергәндә, сез аларны искә алыгыз. Каберләре исән булганнарның каберенә чәчәк салыгыз. Аларның да ак хыяллары калган. Изге мирас итеп алыгыз. Минем дә ак хыялларым кала, бу дөньяны төрү ваклыкка. Китсен иде җирдән кайгы-хәсрәт, урын биреп бары шатлыкка. Хыялларым мирас итеп китәм, яшәвегез булсын мәгънәле. Яшәвеңдә мәгънә булган чакта йөрәк дәртле, күңел кәгъбәле. Сез шагыйрь Гарифҗан Мөхәммәтшин шигырьләреннән төзелгән Бәхетемне туган якта таптым дигән радиокомпозиция тыңладыгыз. Әсәрләр авторның үз укуында яңгырады. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Рамил Һидиятулла, мөхәррире Рөстәм Акъегет.